32 август КВН командасы қаршы алабыз. Қайырлы кеш Ақбар залы! Сіздің алдыңызда Қазан Федераль университетінің 32 август КВН командасы. Бары тек біз гіне шын татарлар, қызларда ежемінкіға түгіл, атағын рис, күрд, һәм бүтән гүбәдияның ингредиентларын хөрмәт итәбез. Татарлар, киттік! Хей! Ауылда һәр берсе тизрәк кияүгә чыгарга тырыша. Мен риза. Менә әлеге эстафета ауылы хәтледә барып җитте. Мен төшерәм! Бу эстафетаны мин тапшырам Зөлфия апага күрше авылдан. Рус егеті рол алырга теләде, ләкин ни кызганыч, ул чын татар сушы барына эләкте. Приветлар! Приветлар. Ярым миңа унаги-маки. Гафу итегез, унаги-маки юк, бар азнакайки-маки. Буинск! О, Буинск, әнәсән дә бар. Бер нәрсә дә юк. Һәм гөбәдия. Туктагыз әле, гүбәдия ул бит рол түгел. Анда бит рис бар. Точно. Сезгә 2 кешегә, 5 кешегә, ашка яки сабантуйга. Туктагыз әле, нинди сабантуга? Әйдәгез алайса мин пиццага заказ бирәм. Хәзер тоташтырам. Да нәрсә булай? Университетта булган хәл. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. Туктагыз, дуслар, бүген бит фестиваль, без шакка торырга тиеш. Шуңа күрә Илүзә, мин синең урыныңа чакырам Татар дәүләт филармоник гармоник җыр бию ансамблен бөҗәкләр. Тагын бер тапкыр карап китик, университетта булган хәл. Син шанмама турам, син шанмама турам. Син шундый гүзәл. Номерыңны әйт әле. Карап китик, татар наркозделкасында булган хәл. Вакыт бара, Акчакая. Хәзер тукта. Санысынмы? Юк, менә товар. Тикшерәсезме? Тикшермим, мин беләм азна кайда менә шундый мәтрүшкә. Дуслар, бүген Татар лигасына 20 яшь. Бу вакыт эчендә тик бер әйбер генә үзгәрмәде. Ул да булса мәхәббәт сезгә. Тамашачылар, без сезне яратабыз.
Матур якты акбар залы Сезне безне Min seni yaratam, yaratam, yaratam Min seni barıver, üzeme karatam Min seni yaratam, yaratam, yaratam Min seni barıver, üzeme karatam 32 avgust rahmat